Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Вы заслужили ее своей жизнью, своим жизненным трудом. Вот Бог вам дает пожить. Мы радуемся, когда у нас в возрасте 100 лет есть такие люди. ТАСССР түзілуге 100 ел. Әлмәтле Анна Панова махсус дәүләт бүлегенә лайык булды. А что главное для водителя, когда он сидит за автомобилем? Внимательность, Еще? безопасность пешеходов. Яңа ел алды, бүлекләр вакыты килеп җитте. ЮХИДИ хезмәткәрләре бәйрәм белән котлый. Балалар бүген яңа ел уенчыгы ясыйлар. Яңадан бу уенчыклар белән үзләренең өйләрендә чыршыларын бизәячәкләр. Иҗат аша экологик тәрбия. Ознака яшьләре табигый материаллардан яңа ел бизәкләре ясый. Әлмәтле Анна Панова махсус дәүләт бүлегенә лайык булды. Социаль яклау һәм Әлмәт районы ветераннар советы вәкилләре аңа ТАСССР төзелүгә 100 ел медале тапшырдылар. Шәһәрнең аякка басуына һәм үсешенә үз өлешен керткән гаҗәеп хатын-кыз белән без дә танышып кайттык. В этот чудесный, морозный день мы не смогли пройти мимо. Дәүләт бүлеген тапшыру тантанасына Кыш бабай белән кар кызы да кушыла. Анна Панованың хезмәттәге тырышлыгы һәм туган җиренә тугрылыгы барлык буыннар өчен лаеклы үрнәк. Вы заслужили ее своей жизнью, своим жизненным трудом. Вот Бог вам дает пожить. Мы радуемся, когда у нас в возрасте 100 лет есть такие люди, которые и голод, и холод пережили. Анна Викторовна Иске Маврина авылында 1925 елда туа. Меңләгән башка хатын-кызлар кебек үк ул җиңүне якынайту өчен тылда бар көчен куя. Сугыш башланганнан алып азагына кадәр кырларда тракторист булып эшли. Кырыс сугыш еллары тәмамлангач, озак еллар кирпеч заводында эшли. Әлмәт шәһәрен төзүгә үз өлешен кертә. Пенсиягә чыккач та өйдә тик утыра алмый. Мәдәният йортына эшкә чыга. 2 бала үстерә. Кызы бүген дә әни назында үскән вакытын елмаеп искә төшерә. Она уж пироги любит, конечно. До сих пор в пекарню бегаем, пироги покупаем. Пироги раньше сама все делала. Пирожки там, всякое такое. Анна Панованың әнисе дә 105 яшенә кадәр яши. Озак яшәүләренең сере 1 минутта тик утырмыйча һәр вакыт эш эшләүдә ди кызы Тамара Бровченко. До 80 лет она у нас работала, огород у нас был. На огороде бегала, работала. Все сама делала. Киләсе елның 2 февралендә Анна Викторовна үзенең 101 яшьлек юбилеен билгеләп үтәчәк. Инде бүген туганнары мөһим датаны гаилә белән бергә уздырырбыз дип планлаштыра. Хотим пожелать крепкого сибирского здоровья, долгих лет жизни, чудесного настроения. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә ачык остаханәләр резидентларының күргәзмәсе ачылды. Татнефть компаниясының Әлмәтлеләр өчен ясалган бу проекты эшли башлаганнан бирле мондый күргәзмә инде 2нче тапкыр оештырылган хезмәт нәтиҗәсе. Күргәзмәне остаханә командасы һәм резидентлары тәкъдим итте. Рәссамнар үзләре экскурсия уздырды. Күргәзмәнең ничек оештырылуы турында сөйләде һәм әлбәттә фикерләре белән уртаклашты. Заманча сәнгать чагылышын Рәдифә Нугманова күреп кайтты. Так прикольно. Смотри, там как падают Әлмәт рәссамнары һәм осталарының күмәк күргәзмәсе калабызда ачык остаханәләр мәйданчыгы барлыкка килгәннән бирле 2нче тапкыр уза. Резиденцияның 2нче сезоны Әлмәт һәм Казаннан 9 рәссамны берләштерде. Бу юлы Әлмәттәге ачык остаханәләр резидентлары күмәк көч һәм күмәк хезмәт турында уйланырга булганнар һәм шуның нәтиҗәсендә, мисал өчен, Дина Нургалиева менә шушындый бакчалары хакында уйлануларын гамәлгә ашырган. Шәһәребезнең бакчачылык ширкәтләре никызганыч соңгы 2 дистә елда тарала башлап, бүген инде ташландык хәлгә килгән. Димәк, үткәндә калган тарих, ә бу тарих артында кеше язмышлары. Он пахнет калиной, он такой. Минем бакчадан болан, черек агач, бераз ылыс исе, җир исе килә. Ул әле бар, әле анда үсемлекләр яши. Бу бакча әле маҗараларга да бойсыман тоела. Землей, потому что там есть живые растения. Ну и вообще он на самом деле, не знаю, пахнет еще каким-то приключением.
Рәсима ханым Рәхимова ашык остаханәләрдә еш була. Татнефть компаниясының колабызда монды тирәлек булдыруын, яшьләрнең иҗади мөмкинлекләрен киңәйтүгә шәп ди. Күргәзмәдәге эшләр арасында ул нәкъ менә Динаның хезмәтен югары бәяли. Она вот нащупала очень болевую точку нашего города. Автор безнең колабызның авырткан урынына кагылды. Бакчалар кайчандыр Әлмәтнең йөзек кашы иде. Төрле сәбәпләр аркасында алар бүген ташланды хәлдә. Дина ясаган бу эш аның күгәрик катаклар җыры күңел кылларын тибрәндерде. Они сегодня находятся в состоянии джунглей, заброшенных джунглей. И вот эта девочка, эта молодая женщина, она нашла эту болевую точку, и она так тепло отозвалась на нее. И вот этот совершенно удивительный, трогательный оркестр ржавых гвоздей, это до слез. Илнур Нураев, Анелия Шарифулина, Альбина һәм Сергей Липецкилар, Виктория Солдатова, Ясмин Валиева, Олеся Полунова һәм Инна Зотова шулай ук 9 ай дәвамында Әлмәт халкы һәм кунаклары белән эшли. Заманча сәнгать өлкәсендә мәгърифәтчелек программасында катнаша. Коллектив күргәзмә алар өчен мөһим нәтиҗә генә түгел, үзләре белән танышу мөмкинлеге дә. Мы всегда в коллективе, мы всегда... Без һәр вакыт коллективта, өйдә, эштә һәм үзебезгә күзгедән караганда без үзебезне түгел, безгә әйтелгән фразалар даирәсендә күрәбез. Бу уңай тискәре фикерләр булырга мөмкин, ләкин безгә әйткән барлык сүзләр каләбебезне ташлар кебек тутыра. Кайсыдыр безне илһамландыра, кайберләре җиргә төшерә. Какие-то выражения, но все слова, которые нам говорят, они как камушки наполняют нас изнутри. Какие-то камушки нас вдохновляют, какие-то камушки нас наоборот приземляют. Күргәзмә кире элемтә формалары исемен йөртә. Бу күмәк көч, күмәк хезмәт, бердәмлек хакында уйлану, башкалар белән килешүнең сәбәпләрен һәм ысулларын эзләү, үзеңне ишетүдә оештыручылар, тәкъдим ителгән эшләр рәссамнарның бер-беренә һәм тамашачыга юллаган үзенчәлекле сәлам хатлары да. Алар белән киләсе елның 31 январена чаклы Әлмәт иҗтимагый үзәгенә килеп танышырга була. Күргәзмә 4-нче катта урнашкан. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлеге рейд штрафлар өчен түгел, яңа ел котлаулары өчен булды. Аларга Кыш бабай, Кар кызы, шулай ук башка әкияти геройлар да кушылды. Шулай итеп, юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре һәм юл иминлеге бүлеге белгечләре автомобиль йөртүчеләргә бәйрәм бүләге әзерләде. Тулырак Эльвина Мусинаның сюжетында. В том году я видел вас. Да. Биредә инспекторлар, әкият персонажлары эш итә. Юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе профилактика бүлеге начальнигы Лилия Рафигуллина машина йөртүчеләргә сораулар бирде һәм аларны якынлашып килүче яңа ел белән котлады. Конечно, правила дорожного движения не имеют ни выходных, ни правил. Юл хәрәкәте кагыйдәләренең ял көннәре дә, бәйрәмнәре дә булмый. Шуңа күрә озын яңа ел бәйрәмнәре алдыннан без беренчедән халкыбызны якынлашып килүче яңа ел белән котларга, икенчедән бәйрәм вакытларында аларның барлык юл кагыйдәләрен һәм иминлек чараларын онытмыйча үтәвен теләп калабыз. Они все обязательно соблюдали правила дорожного движения и все правила безопасности. Рейд вакытында кагыйдәләрне үтәү белән бергә аларны белүне дә тикшерделәр. Зебра йөртүчеләр белән иминлек темасына багышланган әңгәмә алып барды. А что главное для водителя, когда он сидит за автомобилем? Внимательность. Еще? Безопасность пешеходов. И еще? Безопасность. Ваша. И, конечно, ваша. Такая умничка! Рейд вакытында туктатылган барлык йөртүчеләргә дә бүләкләр тапшырылды. Һәр кем Кыш бабайның капчыгыннан үзе күчтәнәч сайлап алды. Как здорово! Шулай ук машина йөртүчеләр кар бөртегенә язылган такмакларны укыдылар. Пусть мечты любые ваши в Новый год сбываются, пусть огни на светофоре ярко улыбаются. Кыш бабай да халыкка юл хәрәкәтенең кагыйдәләренең әһәмиятен искә төшереп, яңа ел белән котлады. Всех жителей города хочу поздравить с наступающим Новым годом. Барлык шәһәр халкын яңа ел белән котлыйм. Үзләре теләгән бәхет, уңышлар телим. Юл иминлеге турында һәр кем белеп торсын. Машина югары дәрәҗәдә куркыныч чыганагы. Шуңа күрә урамнан узганда бик сак булыгыз. Барлык таләпләрне үтәгез. Кич белән сезне яхшырак күрсеннәр өчен яктылык кайтарткыч элементлар кулланыгыз. Переходя улицу, соблюдая все требования. А в ночное время, чтобы было вас хорошо видно, чтобы имелись светоотражающие элементы. Юл хәрәкәте иминлеге инспекторлары кебек үк тиз ярдәм бригадасы да һәр көнне юлларда эшли һәм күп кешенең гомерен коткара. Рейд кысаларында акцияны оештыручылар медиклар экипажын да туктатып яңа ел белән котлады. Следите за собой, не болейте.
правильное питание, не курите, не употребляйте спиртное и не переедайте на Новый год. Эльвина Мусина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Эки сәнгать. Ознака яшьләре табигый материаллардан яңа ел бизәкләре ясый. Моның бір мисалы, яшьләр үзәгендә уздырылган яңа ел уенчыгы дип аталган гадәти булмаган осталык дәресе. Анда теләге булган һәркем катнаша алды. Иҗат аша экологик тәрбия бирә торган чараны безнең төшерү төркемендә күзәтте. Катнашучылар әзер агач эшләнмәләрне үз куллары белән буяп, аларга бәйрәмчә икенче гомер бүләк итәләр. Мы уделяем очень большое. Безнең үзәк районның барлык экологик инициативаларына актив катнаша. Бу агач утырту акциясе һәм җәмгыяви эшләр. Шулай ук үзебез даими үз чараларыбызны да үткәрәбез. Яңа ел алдыннан бу осталык сәгатен оештырдык. Балаларга бәйрәм кәефе генә түгел, ресурсларга иҗади һәм сакчыл караш кирәклеген практикада күрсәтер өчен. Чтобы у детей появилось еще больше новогоднего настроения. Әлеге чарага апалы сеңелле Вәгизовалар бергәләп килгәннәр. Бу үзеңне сынап карау һәм бәйрәм мөхитенә чуму өчен менә дигән мөмкинлек диләр алар. Пакетлар да, куклышка толкулар әверләрдә ясыйм. Бөтен фантазия нәрсә уйлап вә шушы украшение залда, елкалар, Дед Мороз, разные игрушкалар ясап, бөтен үз кулым белән килгән инде. Элек ничә елдан соң мен электә команда кружокларга йөргән идем. Шуңа кулга килгән сайын мотор поделкалар ясыйбыз. Менә апай миңа карап үрнәк алып, үзе дә кружокларга йөри, үзе дә выступать итә инде. Осталык дәресен тәҗрибәле педагог Зөлфия Галиева алып барды. Аның җитәкчелегендә үзәктә төрле проектлар барлыкка килә. Без бүген балалар белән мастер-класс үткәрәбез. Балалар бүген яңа ел уенчыгы ясыйлар. Яңадан бу уенчыклар белән үзләренең өйләрендә чыршыларын бизәячәкләр. Катнашучылар үзләре тудырган иҗат җимешләрен өйләренә алып кайтып, үз чыршыларын якыннары, әти-әниләре белән бергәләп бизи алачак. Илмира Шарифуллина, Алмаз Ихсанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тылсым, иҗат һәм кайнар какао айы. Декабрьдә Луч телекомпаниясының балалар остаханәсендә дәресләр күңелле һәм креатив уза. Гадәти укыту урынына балалар өчен тематик якшәмбе марафон узды. Теория һәм практикадан тыш һәр яңа ел бәйрәме рухы белән тулы иде. Бу хакта тулырак яшь корреспондентлар безнең яңа буын авазы рубрикасында сөйләячәк. Сүз София Әхмәтовага. Круглые предметы здесь считаются символом удачи и богатства. Именно поэтому в карманах монетки Декабрьдә дәресләр кызыл төстәге очрашудан башланды. Укытучылар бәйрәм контентын булдырырга өйрәтә. Бурыч образ булдыру һәм аның кәефен камера аша тапшыру. Глава семьи ровно в полночь открывает заднюю дверь, выпуская старый год, и парадную впуская новый. Какао көне аеруча тылсымга бай булды. Без хуш исле эчемлек һәм тем-томнар белән сыйландык. Аннары дикцияны яхшырту өстендә эшләдек. Сегодня мне очень понравилось пить с ребятами какао. Было очень весело. Мне очень нравится какао, особенно с маршмеллоу. Мы делаем так дома, с печеньем. Пьем с сестрой, с братьями там пьем. Сегодня мне очень понравился этот день. Укытучылар белән бергә балалар киләсе елга планнар төзедек. Яңалыклар каян табырга, идеяларны кайдан алырга, төшерү процессын ничек җиңелрәк үткәрергә, шулай ук бу сорауларга җавап белдек. Тем самым мы сплочаем коллектив, они общаются, проводят приятное времяпрепровождение, а это приятные воспоминания. Как раз-таки, наверное, из таких самых теплых событий и создаются новогодние воспоминания из детства. Давай, Матвей, пробуй. Божечка ты моя желково-гивистая, да с прикода под вертом ты моя ложечка. Так, еще пора. Өченче якшәмбедә кар бөртекләре һәм утлар көне узды. Луч телекомпаниясен тагын да ныграк ялтырый башлады. Без мәкалләр әйттек, уеннар уйнадык һәм әңгәмә тизәргә өйрәндек. Иң кызыгы бу якшәмбедә булачак. Балаларның тайны сан туены һәм фотосессия көтә. Һәркем үзен бәйрәм герое итеп тоя алачак.
София Ахметова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli тамашачыларыбыз, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтеріне кіріп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кешке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.